Исәнмесез? Эфирда аңлалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Республикада бердәм тавыш бирү көне үтте. Азнакайда батырлар исемен мәңгеләштерәләр. Әлмәттә музыкаль марафон узды. 11 сентябрь Татарстанда илнең 82 төбәгендә кебек бердәм тавыш бирү көне. Бу көнне сайлау участоклары җирле үзидарә органнары депутатларын өстәмә сайлау өчен үз ишекләрен ачты. Безнең төшерү төркеме аларның берсендә булып кайтты. Аля Берамалова дәвам итә. Бүген Кәләй авылында 2000-гә якын кеше яши. Кәләй авылы җирлеге башлыгы Светлана Бастырева сүзләренчә, халык үзенең актив гражданлык позициясен гел күрсәтә. Бүген алар моны эштә дәлилли. Бер мандатлы сайлау округы буенча өстәмә депутат сайлауларында кәләйлеләр актив катнаша. Сегодня вот вы можете сами. Бүген менә сайлау участогына кешеләр килеп торуын үзегез күрәсез. Бүген бездә өстәмә сайлаулар гына. Без бер генә депутатны сайлыйбыз. Шулай да активлык яхшы. Кешеләр участокка килә. Хорошие люди идут на участок. Авыл кешеләре өчен сайлау бәйрәм кебек. Шуңа күрә сайлаучыларны җыр һәм бию белән каршы алалар. Санитар нормаларны күзәтү өчен сайлау участогында контроль посты эшли. Монда сайлаучыларның температураларын үлчиләр, аларның һәрберсенә махсус җайланма бирелә, анда перчатка, маска һәм ручка керә. Сайлауларга килүчеләр 4 кандидат арасыннан сайлап алырга туры килде. Сайлау участогында шәхсән катнаша алмаучылар өчен күчмә төркем эшләде. Ә калганнар өчен дистанциядә яшь тә проблема түгел. Шулай итеп тавыш бирү өчен Денис Тимофеев башка шәһәрдән килгән, ә күршесе 85 яшьлек Андрей Ковасов шәхсән тавыш бирергә булган. Я всегда хожу на выбор. Надо, наверное. Инде сәгать 8-дә килмәкче, паспортны таба алмадым. Мен Иннополь шәһәрендә торамын. Үзем монда пропискада регистрация үземдә булгач, мен үземнең бурычымны үткәргә шунда килдем. Безнең киләчәк безнең кулда. Алия Байрамалова, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Украинада барган хәрби операциядә катнашып гомерләрен биргән батыр солдатлар арасында Ознакай районы егетләре дә шактый. Шуларның берсе Гаян Илдар улы Муллажанов истәлегенә Зур Сукаеш авылы уртасында стела куелды. Бу хакта махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Гаян Муллажанов 9-нчы сыйныфтан соң Бөгелмә машина төзелеше техникумына укырга керә. Аны 2021 елда уңышлы тәмамлап, көзен хәрби хезмәткә алына. Самар өлкәсендә контракт буенча хезмәт итә, ефрейтор дәрәҗәсен ала. Ул һәлак булганнан соң батырлык ордены белән бүләкләнде. Чыннан да Илдар әйтте, мин улымның якты истәлеге булсын өчен үз көчемне жәлләмәячәкмен дип. Һәм аның тырышлыгы белән монда Айрат Шахадатович хәтер җитәкчесе күренгән. Шундый матур стелла ясадылар. Менә безнең егетләребезгә үзләренең гомерләрен аямыйча, үзләренең башларын яу кырларында сулганнарга бик зур рәхмәт. Илләрдә тынычлык булсын. Менә мондый күңелсез чаралар әзрәк булсын ие, күңелле вакыйгалар, күңелле бәйрәмнәр күбрәк булсын ие. Тик менә шушындай авыр минутлар килгәндә, моныңча ничек без бергә бердәм булдык, аннан соң да шулай бергә бердәм булырга язсын. Чарада катнашучыларны сәламләп район башлыгы Марсель Шайдуллин тагын бер кат барлык Азнакайлылар исеменнән аның әтисе Илдар Хөрмәт улының авыр кайгысын уртаклашу сүзләрен җиткерде. Ин авыр инде әтиәниләренә, Илдарга, аңа инде сабырлык, түземлелек телисе килә. Аңа бик зур рәхмәт, менә бөтен халык исеменнән шундый ул үстергән өчен, герой ул үстергән өчен шуңа күрә бик зур рәхмәт. Аның без баш иябез. Рәхмәт сиңа. Авыл мәктәбендә дә Гаянның якты истәлегенә мемориаль такта куелды. Тантанада катнашучылар аның турында хатирәләрне яңарттылар. Бу инде безнең мәктәптә башламаштан укыды. Тырыш, максатчан, һәр вакыт укучыларны сүзен тыңлый торган, ярдәмчел, шундый җегет булып безнең күңелләрдә калды һәм калачак. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. 10 сентябрь көнне 8 сагать 51 минутта Аппак авылы Яңа Урама адресы буенча шәхси йортта янгын чыгу турында хәбәр килә. Беренче бүлек янгын сөндерүчеләре килеп җиткәндә өй һәм мунча тулысынча ут белән капланган була. Янгын нәтиҗәсендә 2 корылма көлгә әйләнә. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Тикшерүчеләр беренче сәбәп итеп электр җиһазларын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бузуны атый.
Yollarda Elmet Respublikanın künyak künçılışının sport başkalasına övrüldi. İrtenden ük sport çaraları şirata başlandı. Onu bəxit ortadan yürüyüşü okuşular açtı. Бәхет ортынан чабабыз мәктәп укучылары һәм студентларның җиңел атлетика узышы. Бу көнне стартка Әлмәтнең уку йортларыннан 6000-гә якын укучы чыкты. Район башлыгы Тимур Нугуманов укучыларга сәламләү сүзе белән мөрәҗәгать итте. Я вас всех поздравляю с тем, что вы сегодня вышли на старт. Поздравляю всех наших педагогов, школьников с этим прекрасным праздником. Как говорится, всем спорт и всем хорошего настроения. С праздником! Бигзор Ахмед! Акциядә катнашучылар өчен бу үзеңне тикшерү һәм кызыклы вакыт үткәрү өчен менә дигән мөмкинлек кенә түгел, ә хәзерге яшьләрнең сәламәт яшәү рәвешен сайлауына чираттагы саллы дәлил. Я отношусь к спорту очень положительно, так как... Мин спортка уңай карым. Беренчедән, мин бүләкләр аркасында килдем. Кем алардан баш тартыр? Икенчедән, безнең мәктәп ел сайын катнаша. Аларга кушылырга теләдем. Бу кызык. Раз участвует, поэтому почему бы нет? Это весело. Тоже пришел больше за призов с друзьями, поболтать с друзьями. Но я каждый день занимаюсь футболом, так что спорт у меня в душе. Маршрут нефтчилар мәйданыннан яшьләр үзәгенә кадәр барды. Укучылар һәм аларның укытучылары 1 километр 600 метр дистанцияны узарга тиеш булды. Биредә җиңүчеләрне билгеләмиләр. Катнашырга теләүчеләрнең барысы да җиңүче. Бер атнадан шушында укучылар экологик квестның икенче турында очрашачак. Алар макулатура тапшырып, үзләренең икенче беләзекләрен алып, аны истәлекле бүләкләргә алмаштыра алачаклар. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган ялларның тагын бер спорт вакыйгасы Әлмәт музыка марафоны. Ул төрле яшьтәге, төрле һөнәрдәге һәм төрле мәнфәгатьләрне кайгырта торган спорт сөючеләрне җыйды. Мондый спорт чаралары илнең күп почмакларында үткәрелә, ләкин Әлмәттә ул вакыйга һәр вакыт үзенчәлекле уза. Музыкаль марафон Тимирман спорт вакыйгалары сериясенә керә һәм Әлмәттә 2016 елдан бирле үткәрелә. Погода супер, то, что нужно для бега. Һава торышы шәп, йөгерү өчен шартлар яхшы. Кызу да, салкын да түгел, яңгыр да юк. Бик яхшы старт булыр дип уйлыйм. Марафон һәр кем өчен ачык. Төрле әзерлек дәрәҗәләре өчен дистанциялар төрле. Потому что дистанции разные. Стартка беренчеләрдән булып 10 яшькә кадәрге иң яшь катнашучылар чыкты. Алар өчен 600 метрлы дистанция әзерләнгән иде. Бу йөгерү Тимир Kids дип атала. Финишта балаларны ата-аналары каршы алды. Кайберләре балалары белән бергә йөгерде. Итак, друзья, финишируют наши участники. Оннан стартка 3 километр йөгерүгә теләүчеләр чыкты. Алар арасында гаиләләре белән йөгерүчеләр дә бар. Мәсәлән, Наталья Первушина кызы, улы һәм оныгы белән килгән. Мы ежегодно принимаем участие в подобных... Без ел сайын мондый ярышларда катнашабыз. Безнең шәһәрдә дә, башкаларда да катнашабыз. Гаиләбез белән чыгарга тырышабыз. Быел без арттык. Беренче тапкыр безнең белән бәләкәч тә йөгерде. Ярышларны оештырулары бик ошый. Бүген без кечкенә дистанцияны сайладык, чөнки без коляска белән. Башка вакытны озын дистанцияларны йөгерә идек. Длинные дистанции тоже бегали. Үз-үзләренә ышанучылар 10 һәм 21 чакрым ераклыкны йөгерә алдылар. Алар өчен район мәктәпләре һәм предприятиеләре күчтәнәч әзерләгән иде. Шәһәрнең 50-дән артык ноктасында спортчыларны җанатарлар көтә. Монда алар өчен музыкаль нокталар оештырылган. Кемдер бии, кемдер җырлый, кемдер музыкаль коралларда уйный. Шәһәр, мәктәп, территориаль иҗтимагый җирле үзидарә оешмалары бүген дә иң яхшы ярдәм оешмасында көч сынаша. Алар катнашу һәм җиңү өчен бүләкләр алачаклар. Поддержка на дистанции была сумасшедшей просто. То есть я давно не бегал в такой поддержке, они прям гнали нас вперед по речке. Конечно, так бежать легче и веселее. Быел марафонда 1100 спортчы катнашты. Төрле төркемнәрдә җиңүчеләр дипломнар һәм медальләр белән бүләкләнде. Алия Байрамалова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт сөючеләр спорт белән генә шөгыльләнми, алар табигатьне дә саклый. Тимирман сериясе чараларын оештыручылар безгә яңа юнәлеш плогинг алып килде. Плогинг йөгерү вакытында чүп җыю. Анда катнашучылар спорт белән дә шөгыльләнәләр, шәһәрне дә чистарталар. Бу яңа экологик хәрәкәт Скандинавиядә барлыкка килә һәм әкрен генә безнең якта да популярлык ала башлый. Экологик узыш Әлмәт сусаклагычында узды. Оештыручылар ярыш уздыру урынын җентекләп сайлый. Әлмәт спортчылары белән киңәшләшә, чара башланганчы үзләре урынны сынап карый. Место очень клёво. Бу урын бик матур. Кичә үзем дә урынны сайлаганда йөгереп карадым. Каян старт алырга кирәклеген карадым. Бик матур, ләкин чүп-чар күп. Җәйдән соң бөтен җирдә дә шулай инде. Хәзер барыбыз бергә урынны чистартырга ярдәм итәчәкбез.
Экологик йөгерүдә катнашучылар 2 юнәлеш сайлый алды. Тулы маршрутны йөгерергә теләүчеләр 6 чакрым араны үтте. Бу дистанцияны күп дип сынаучылар 2 километрлы маршрут сайлады. Чарада теләге булган һәркем студентлар, йөгерүчеләр һәм шәһәр экологиясын кайгыртучылар катнашты. Нам очень нравится заботиться о природе. Экология – это наше все, грубо говоря. Также спорт. Также спорт, да. Спорт экологичный – это лозунг этого фестиваля. И очень нравится бегать, собирать мусор. Но это было очень довольно забавно. Я лично хочу, во-первых, помочь своей команде, во-вторых, потому что это полезно для природы. Особенно это, знаете, неприятно, даже когда проходишь мимо и видишь вот эту кучу мусора. Это прям... Не знаю, во-первых, некрасиво, во-вторых, хочется прям, чтобы это было чисто, красиво, удобно, не знаю, как сказать, приятно для глаза. Побежал сначала по длинному маршруту, здесь рядышком прям уже собрал 2 мешка мусора, пробежал сюда-обратно, побежал на короткую дистанцию, также собрал еще мешок. Круто, что проводят у нас в городе такое, вот, и надеюсь, что меньше будет мусорить. Бу авырышта оештыручыларга волонтерлар ярдәм итә. Регина Смирнова Казаннан килгән. Волонтерлык хәрәкәтендә ул 4-нче ел. Алар җиңел йөгерү өчен барысын да әзерләгән. Сегодня мы выдаем участникам мешки, на их выбор разные есть. У нас сортируется мусор, то есть на пластик и остальные пищевые отходы. Вот, перчатки, и чтобы все это было комфортно собирать, чтобы они бежали и ничего им не мешало. То есть все у нас готово. Уртак тырышлык белән ярты тоннадан артык чүп-чар җыела. Йөгерештә катнашучылар табигатькә ярдәм итеп кенә калмыйча, катнашкан өчен медальләр дә алды. Алия Байрамалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.